Neler yazayım enkey, ne җибәрим. Бар булганым кара һәм каләм. 70 тиен юлы шигыремнең, шигырьләтә генә җибәрәм. Үпкәләмим, сөйләмәдең диеп, Уитмен һәм Лорка турында сорый идем. Әнкәй, зәй артында җир белән күк нигә орана? Матурлыкны күрә белгәнсең син, белмәсәң дә якта Шишкинны. Хәлең ничек, әнкәй? Билең сызламыймы? Безнең монда 6 эш көне. Яшәү рәхәт, шәһәр матур диеп, үткән хатта сине алдадым. Моңсуланып, банан ашап йөри, балан ашап үскән малаем. Ә бананнан кабак тәме килә. Безнең якта кабак мул була. Сарыкларга кабак алыр өчен базга төшкән чакта егылма. Сарык дигәч, болыннарда ни хәл? Гыймадыймы һаман көтүче? Көтүчесез калган көтү ничек? Без дә шулай хәзер җирешә. Киттек инде, киттек, теләп киттек. Монысында бер кем кумады. Кая барсак, ай ярып барды, һәр урманда бүре улады. Без киткәнгә юллар сөенделәр, җирләр гизеп аяк арыды. Улларыңны саклый алмадың шул. Үз-үзеңне сакла, ярыймы?